Эфирден алқылар вақытта студияда Алсын Өриева исәмсіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Иминлік сағында. Әлмәттә балалар юл йөрү кагыйдәләрен искә төшерде. Иң мөһимиятебез безнең әлеге акцияның урамда үтүчеләргә дә, балаларга да, һәм дә үзебезгә дә юл йөрү кагыйдәләрен искә төшерергә. Коръән укырга өйрәнәбез. Азнакай мәчетендә укулар башланды. Biz инде шул хәтле шат, әлхәмдүлилләһ, шушы көнгә килеп җиттек. Дөньяны ничек бар, шулай яратып яшиләр. Бөгелмәдә Бөтен Россия сукырлар җәмгыяте юбилейын билгеләп үтте. Награждается Вафин Рафис Фатыхович. Әлмәттә кыргалдарлар хәйләсенә яшүсмерләр дә эләгә башлаган. Бу турда полиция хезмәткәрләре хәбәр итә. 14 яшьлек егет әти-әнисен коткарам дип кыргалдарларга 2 миллион сумнан артык акча бирә. Шулай итеп, ул масштаблы алдау схемасы корбаны була. Тулырак мәгълүмат киләсе минутларда. Җинаятьчеләр 14 яшьлек малайны әти-әнисенең җинаять җаваплылыгына тартылу куркынышы астында куркыталар. Малай әти-әнисенең барлык туплаган акчаларын кыргалдарлар тәэсирендә банкомат аша 16 трансакция ясый. Барысы да билгесез кешедән шалтыратудан башланып китә. Ул үзен мәктәп директорының уку эшләре буенча урынбасары итеп таныта һәм баланы электрон журналга яздыру сылтавы белән SMS аша килгән серле цифрларны сорый. Аннары малай белән махсус хезмәтләр хезмәткәрләре элемтәгә керәләр. Алар әти-әнисенең счетлары хакерлардан зыян күргән һәм аларга җинаятьчеләргә ярдәм өчен җинаять җаваплылыгы яный дип хәбәр итәләр. Әти-әнисен коткару өчен шалтыратучы күрсәтмәсе буенча бала табылган чит ил валютасындагы банкнотларны банкта алыштыра һәм мошенниклар счетына күчерә. Телефоннан кыргалдарлар өйрәткәнчә малай әти-әнисенең гаджетларында ала. Анда банкларның мобиль кушымталарына керә, серле цифрларны фотога төшерә һәм аферистларга җибәрә. Дождавшись ночи, ребенок вызвал. Төн җиткәч бала таксига шалтыратып банкомат аша әти-әнисенең барлык туплаган акчаларын күрсәтелгән реквизитларга күчерә. Бу вакыт эчендә бала әти-әнисенең кулга алудан коткаруына чын күңелдән ышана. Иртә белән уянып бала өйдә булмагач, әти-әнисе полициягә мөрәҗәгать итә. Зыян 2 миллион сумнан артык. Россия Федерациясе җинаять кодексының 159 маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Дело по части 4 статьи 159 Уголовного кодекса Российской Федерации. Алсу Ахмаджанова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә юл хәрәкәте иминлеге буенча акция узды. Акциядә төп катнашчылар бәләкәч балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр, беренчеләр хәрәкәте талисманы Барс һәм юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе инспекторы белән бергә җәяүләргә гади, әмма тормыш өчен мөһим булган кагыйдәне искә төшерү өчен шәһәр урамнарына чыктылар. Көз көне тиз караңгылана, эңгер-меңгердә җәяүләр бигрәк тә яшүсмерләр арасында бик популяр булган кара киемдә асфальт белән кушыла һәм машина йөртүчеләр өчен күренми дә диярлек. Җәяүләрне яктыртуга бәләкәч балалар бакчасы алынды. Аларның максаты яктыр күрен акциясе уздыру. Беренчеләр хәрәкәте әгъзалары һәм бәләкәч балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр җәяүле элмәтләргә яктылык кайтартучы элементлар, фликерлар таратты. Күңелле уен артында җитди ният. Акциянең төп максаты элмәтләргә фликерларның мөһимлеге турында аңлатма бирү. Иң мөһимиятебез безнең әлеге акцияның урамда үтүчеләргә дә, балаларга да, һәм дә үзебезгә дә юл йөрү кагыйдәләрен искә төшерергә һәм инде алар ул юл йөрү кагыйдәләрен куллансыннар өчен. Фликерлар үз эшен эшләсен өчен аларны дөрес кулланырга да кирәк, ди инспекторлар.
Для того, чтобы пешеходы увидели водители, Машина йөртүче җәяүлене күрсен өчен фликер 80 сантиметрдан 1 метрга кадәр, ягъни автомобиль фаралары биеклегендә булырга тиеш. Бу элемент фаралар яктысын чагылдыра. Яктылыкны кире кайтара торган элементтың диаметры 25 сантиметрдан ким булмаска тиеш. Шул вакытта җәяүле күренәчәк. Фликер җәяүленең һәр 4 ягында да булса яхшырак. Никадәр яктырак булса, шул кадәр куркынычсызрак. заметен. И, конечно же, желательно иметь возвращающие элементы со всех 4 сторон. То есть чем ярче, тем безопаснее. Акция вакытында балалар үз белемнәрен сынап та карый алды. Акция тәмамланды, әмма балалар бу тәҗрибәне истә тотачак. Димәк, максатка ирешелгән. Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай шәһәренең Зәңгәр мәчет мәдрәсәсендә балалар һәм олылар өчен ислам дине нигезләре, Коръән уку кагыйдәләре буенча укулар башланды. Шушы көннәрдә аның беренче җыелышы булып узды. Көн тәртибендә балаларга дини тәрбия бирүнең мөһимлеге хакында чыгыш һәм бәйгедә катнашкан балаларны бүләкләү булды. Теманы Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Бүген Азнакай шәһәрендә 3 мәчет эшләп килә. Шуларның берсе Тукай микрорайонында урнашкан Зәңгәр мәчет. Биредә көнгә 5 тапкыр азан яңгырый. Балалар һәм олылар өчен укулар уздырыла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, мөхтәрәм җәмәгать. Инде менә әлхәмдүлилләһ, бүген инде безнең Зәңгәр мәчетебездә балаларның укулары беренче көне башлана. Без инде шул хәтле әлхәмдүлилләһ шушы көнгә килеп җиттек. Аллаһ Тәала инде шушы мәчетебездә, шушы мәдрәсәбездә балаларыбызны укытып, аларны илебезгә, динебезгә, халкыбызга, милләтебезгә яраклы һәм дә инде шушы эшләрне төгәл үтәүче, итеп тәрбияли алсак яхшы булыр иде. Шара барышында имам Хатип Нәфис хәзрәт Хакимов балаларга дини тәрбия бирүнең мөһимлеге хакында вәгазь укыды. Балалар һәм яшьләрнең рухи, әхлакый һәм иҗади үсешенә ярдәм итү максатыннан үткәрелгән халыкара бәйге фестивалендә катнашучылар да бүләкләнде. Шул хәтле акылың үтәр, типтә шундый. Менә шушындый бүләк. Зәңгәр мәчет бинасында укый торган балалар 6 бала апрель айында беренче халыкара УМФест конкурсында катнаштылар. Төрле номинациялар буенча 2 малайыбыз инде мәзин номинациясында, бер кызыбыз мәчет ишекләрен ачканда дигән номинациядә һәм 3 кызыбыз вәгазь сөйләп сәнгатьле сүз номинациясында катнаштылар. В конкурсе УМФест. Мин УМФест бәйгесендә катнаштым. Миңа бик ошады, тагын да катнашырга телим. Миңа монда лагерьдә булу, мәчеттә уку ошады. Лагере понравилось. Уку барышында балалар Коръән уку, әдәп, әхлак нигезләрен өйрәнәчәк, төрле бәйгеләрдә дә катнашачак. Эльмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Пенсия, оныклар һәм үй мәшәкатьләре өйдә утырырга һәм әйләнә тирә дөньядан читләшергә сәбәп түгел. Ретро клубының барлык әгъзалары да шулай дип уйлыйм. Алар атнага берничә тапкыр аралашу, иҗат һәм спорт белән шөгыльләнү өчен очраша. Шушы көннәрдә ретро вәкилләренең шатланыр өчен тагын бер сәбәбе барлыкка килде. Клуб оешканга 15 ел тулды. Аларның бәйрәм очрашуын без дә күреп кайттык. Спасибо вам огромное за ваш многолетний труд, активную часть и энтузиазм. Ведь ваша творческая энергия приносит людям добро и красоту, придает душевные силы, находит... Юбилей кичәсен клуб әгъзалары үзләре зур җылылык һәм фантазия белән көзге тематикада оештыра. Людмила Костарева 30 ел элек ретро-вокаль-инструменталь ансамбле белән җырлаганын искә төшерә. Еллар узганнан соң җырчыларга калган олы яшьтәге әлмәтлеләр дә кушылып, хәзерге клуб барлыкка килде ди ул. Күңелдә музыка яңгыраганда һәм янәшәдә фикердәшләр булганда картлык сизелми дип уртаклаша. Мне очень нравится наш клуб, я его очень люблю. Миңа безнең клуб бик ошый. Мин аны яратам, чөнки биредә үземә чын дуслар таптым. Без бер-беребезгә һәр вакыт ярдәмгә килергә әзер. Без вакытны да төрлечә үткәрәбез. Ниндидер яңалык кертергә тырышабыз. Барыннан да ныграк миңа биергә ошый. Вакыт узган саен без бер-беребезне башка яктан ачабыз, аралашырга өйрәнәбез. Общаться друг с другом.
ретро клубында төрле өлкәләрдә эшләгән төрле һөнәрләр белән кызыксынган кешеләр. Яшенә карамастан, алар барысы да активистлар һәм шәһәрнең иҗтимагый тормышында теләп катнашучылар. Клуб әгъзалары чаңгыда, бассейнга йөри, Скандинавия йөреше белән шөгыльләнә һәм биергә ярата. Кыскасы, буш вакытлары юк диярлек. 15 ел клубның эшләве дәверендә 5 пар оешып, матур гаиләләр дә төзи. У нас много пенсионеров сидят дома. Пенсионерлар күбесенчә өйдә утыра бит. Кайберләренең гаиләләре бар. Тик ирен яки хатынын югалтканнар да шактый. Алар безнең яңа клубка килсәләр, кәефләре дә күтәрелә. Яшәргә яңа көч тә барлыкка килә. Аралашып, бергә вакыт уздырабыз. Бер-беребезгә ярдәм итәбез. Кунакларга да ирешәбез. Кто-то приходит в гости друг к другу. Тантаналы өлештә күңелле мизгелләр күп булды. Клуб эшенә аеруча өлеш кертүчеләрне билгеләп үттеләр. Үзләренең энтузиазмнары белән әйләнә тирәдәгеләрне һәр вакыт илһамландырып торган активистларга бүләкләр тапшырылды. Бәйрәмнең төп өлеше әлбәттә биюләр. Биредә җыелган егетләр, кызлар рәхәтләнеп, төрле милләт музыкасы астына биеделәр һәм күңел ачтылар. Бүген клубта 105 кеше исәпләнә. Иң яшь вәкилгә 60, иң өлкәнне 93 яшь. Ләкин катнашчылар шикләр куймыйбыз диләр. Теләге булган һәркем аларга кушыла ала. Иң мөһиме чараларда актив катнашырга, җыелышларга йөрергә һәм клуб уставын үтәргә. Бөгелмәдә Бөтен Россия Сукырлар җәмгыятенең җирле бүлеге бер гасырлык юбилеен билгеләп үтте. Бу вакыйга барлык инвалидлар җәмгыяте өчен истәлекле булды һәм 100-гә якын катнашчыны җыйды. Чарада хакимият, бизнес вәкилләре, иҗтимагый оешмалар әгъзалары һәм безнең төшерү төркеме булып кайтты. Бөтен Россия Сукырлар җәмгыяте оешканнан бирле ил тормышында актив катнаша, дәүләткә күп кенә социаль мәсьәләләрне хәл итүдә ярдәм итә. Урыннардагы җәмгыять вәкилләре күрү сәләтен югалткан кешеләргә һәрвакыт ярдәм итәләр. Мәсәлән, яңа һөнәр алырга, социаль проблемаларны хәл итәргә, үзеңне иҗатта һәм спортта тормышка ашырырга. Артем Пахарев менә инде 17 ел җәмгыятьнең җирле бүлеге җитәкчесе булып тора. Биргә аны язмыш алып килгән. Мин бу вазифада 2008 елдан бирле. Күзем сукрая башлагач, мине биргә җәлеп иттеләр. Юридик факультетны тәмамлый идем ул вакытта. 17 ел җирле оешмада эшлим инде. Сукыр калу тормышны югалту түгел ул. Бу тормышның яңа этабы. Кеше яңага өйрәнә башлый. Мәдәнияттә, спортта, аралашуның яңа даирәсенә. 100 ел бик әһәмиятле дата. Шуңа күрә җирле бүлектә аны тантаналы рәвештә уздырырга булганнар. Бу көнне ветераннарны, актив спортчыларны, артистларны хөрмәтләделәр. На сегодняшний день 409. Безнең оешмада 409 кеше исәпләнә иде. Ләкин кызганычка каршы пандемия ярдәм иттеме, без инде бераз кимедек. Шуңа карамастан, команда сафтабыз, эшлибез, җырлыйбыз, тормышка шатланып яшибез. Җәмгыятьнең 100 еллыгы бәйрәме ул өлкәннәр көненә һәм инвалидлар декадасына багышланган яңа чараларның башы гына. Әлеге бәйрәмнәр барышында сукыр бөгелмәлеләр Брайль системасы буенча әсәрне тиз һәм сәнгатьле уку, грамоталылык конкурсларында, шашка һәм шахмат турнирларында катнашачак. Айсулу Миңнебаева, Ямяхин, Яңалыклар вакыты, Нучәлмәт телекомпаниясе. Әлбәттә, джиу-джитсу буенча иң көчле яшь көрәшчеләрне билгеләделәр. Канопус спорт комплексында 16 яшькә кадәрге балалар катнашында ачык турнир узды. Татарстанның төрле районнарыннан килгән 238 перспективалы һәм кыю спортчылар кискен көрәш күрсәтте. Казан, Чаллы, Түбән-Кама, Әлмәт, Сарман һәм Бөгелмә районнарыннан килгән джитсерларны 7 яшь категориясенә бүлделәр. Яшь һәм авырлыкны исәпкә алып бүленгән төркемнәрдә көрәшләр тагын да мавыктыргычрак һәм гаделрәк узды. Катнашчылар кешеләрен 2 категориядә кимоно һәм махсус кием Рашгартта сынап карый алды. Само джиу-джитсу пришло с Японии.
Jiu-jitsu Япониядә барлыкка килә. Бразилиягә барып җиткәч, аны универсаль итеп ясыйлар. Башта анда суу элементлары булса, аннары ул партерда көрәшкә әйләнә. Аны уйлап табучылар физик яктан начар кешеләр дә әлеге төрне үзләштергәч, көчле кешеләрне җиңә алырлык дәрәҗәгә җиткерәләр. Не физически не сильные люди, но они настолько его сделали под слабого человека, что слабый человек может победить любого сильного человека. Көрәшчеләр чиста җиңүгә дә ирешергә мөмкин. Jiu-jitsuda ул иппон дип атала һәм аны буу яки авыртыру алымы өчен бирәләр. Кагыйдәләрнең үтәлешен Кара Билбау иясе баш хөкемдар Азат Сабитов күзәтте. Яшь спортчылар физик әзерлекләрен генә түгел, югары дәрәҗәдәге техника, стратегик фикерләү һәм җиңүгә омтылышларын да күрсәтте. Алар арасында түбән мактама сугышчысы Ратмир Хужин да бар. Аның өчен җан атарга туганнары һәм дуслары килә. Спортчы барыннан да бигрәк мондый ярышларда катнашып тәҗрибә җыю ошый ди. Меня привели мама с папой, занимаюсь я 3 года. Яңа дуслары бар. Ул безнең общительный. И мәктәптә дә иптәшләре бар. Анда бер малайна бежать иткәч заступаться итә башлады. Үзен күрсәтте. Яхшы якка үзгәрешләр күп. Он стал самоуверенный. Кәрим Нуриев та ярышларда катнашырга ярата. Турнирда 2нче урынны яулый. Мондый уңышта тренерның роле аеруча зур дип уртаклаша. Бездә әйбәт тренер. Монсыз спортныга бакышый. Әлбәттәге турнир ярыш тәҗрибәсе һәм үз көчләрен сынап карау мөмкинлеге биргән катнашучыларның спорт тормышындагы мөһим этап. Барлык призерлар һәм җиңүчеләр дә медаль һәм грамоталар белән бүләкләнә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Лучший Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең дә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.